Благословим Бог наш, всегда ныне и присно и во веки веков. Улы Батырас ауылындағы Архангел Михаил ширкеуінің қышқы храмында Раштуа түнінде ғибадат қылу узды. Шулай етіп мұнда дистейлер соқланған тынлықтан соң Раштуаны қаршыладылар. Архангел Михаил һәм Иске Богородица иконасы янында сәламәтлек һәм тынычлык өчен дуга кылдылар. Бу иконаларны храм старостасы Юрий Рябов тырышлыгы һәм хәйриячеләр ярдәме белән реставрацияләгәннәр. Зәйраяны благочинный Вячеслав Атакай изге бәйрәмгә килүчеләрне Раштуа белән котлады. Балалар өчен храм каршында Раштуа чыршысын бизәгәннәр. Кыш бабай, кар кызы күңелле уеннар, чыршы тирәли җырлап әйләнү бәйрәмгә тагын да ямь истәде. Адилә Борханова, Максим Майоров, Зей хәбәрләре.